Her oku yılı başlanır aldığından okutuşçular tradisiyon avgust kengешмесіне жиыла. Onun barışında uzgan oku yılına netice yasala, yoңасына maksatlar kuyula. Dilere Jabbarova sюжеті. Мәктәп шыры. Һәр кемнең хәтерендә матур бер җир булып кала торган еллар. Шушы вакытларның укучылар өчен ни дәрәҗәдә файдалы һәм кирәкле булуы мөгаллимнәр кулында. Районыбызда алар тырыш, эзләнүчән. Районның мәдәният йорты каршында оештырылган бай эчтәлекле күргәзмә дә шуны раслый. Ул быел милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңаеннан төрле халыкларның тормышын чагылдырды. Пленар өлеш Россия Федерациясы мәгариф министры Сергей Кравцовның видео кытлауыннан башланып китте. Киңәшмәне район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Рәшит улы Кәримов алып барды. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Илфат Шакиров үз чыгышында узган уку елы йомгаклары һәм алда торган бурычлар белән таныштырды. Сайлау алу фәннәре буенча үстенлек җәмгыятьләре фәнендә аны барлыгы 60 укучы тапшырды. Икенче урында информатика 20 укучы. Bu oku yılında İngiliz saylanış fen geografi 3 okuyucu tapşırdı. 22-23 oku yılında Sabah rayonunun neticesi Rus edebiyatı boyunca Respublik yükseltisinden 3,7'den 7 balga tüvenrek. Kolgan fenler Respublika bilen çalıştırganda üstünürek. Uzgan oku yılında barlıq 11 predmetler Respublikadan üstün bolgan. Киңәшмәдә Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры урынбасары, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгының мәгариф өлкәсендә күзәтчелек һәм контроль департаменты җитәкчесе Рәмис Габдрәис улы Мөҗипов катнашты. Ул мөгаллимнәрне министр Илсур Хадиуллин исеменнән сәламләде. Район мәгариф системасына һәр даим булышып торганыгыз өчен министр сезгә аерым рәхмәтен тапшырырга кушты. Укытучы кадрларны әзерләү турында ныклы сөйләшү булды. Быел Казан Федераль университетының педагогика һәм психология институты абитуриентларны 83 балл белән кабул иткән. Киләсе уку елында Саба районының 8 чыгарылыш укучысына белем бирәчәкбез ди тарих фәннәре докторы Айдар Миннемансур улы Кәлимуллин. Әлеге институт директоры районыбыздан килеп белем алучыларны уку һәм тәрбия буенча уңай яктан гына телгә алды. И очень радостно, что вновь среди наших первокурсников будут выпускники школ вашего района. Вообще вот только в нашем институте, Ильфат Фатович назвал общую цифру, только в нашем институте психологии и образования обучается 19. А это начальное образование, дошкольное, логопедия, психология. Это очень много. Нет равных среди муниципальных районов республики. Киңәшмәдә катнашкан район башлыгы мәгариф хезмәткәрләренә рәхмәт сүзләрен җиткерде һәм яңа уку елында уңышлар теләде. Рәис Нургали улы шулай ук арендалы йортларда торучы педагогларга республика күләмендә субсидия бирү мәсьәләсен күтәрергә кирәклеге хакында әйтте. Яңа елда яңа уңышлар сезгә, яңа уку елында. Һәм инде быел менә елга ителгән укытучылар елы дип укытучылар ел сайын булырга тиеш. Шундай ук караш сезгә. Безнең менә инде әлеге вакытларны күтәрсәк тә, нинди генә авырлык булмасын, сугыш вакытларында менә беренче куелган укытучыларны тәэмин итәргә аларның көндәлек тормыш буенча. Бу шулай булырга тиеш. Ул безнең киләчәгебез, балалар белән бүгенге көндә кем хезмәт итә, аларга һәрвакытны караш икенче булырга тиеш. Яңа уку елыннан районыбызның 10 гомуми белем бирү мәктәбендә һәм аграр көллияттә тәрбия буенча директор киңәшчесе советник эшли башлый. Советник тәрбия программасына гамәлгә ашыруда катнаша. Советникның төп бурычы мәгариф оешмасының тәрбия мөхитен үстерү. Август киңәшмәсендә шулай ук бакча мөдирләре һәм директор урынбасарлары да чыгыш ясап, тәҗрибә уртаклашты. Лайыклы ялга китүче укытучылар, хезмәт эшчәнлеген яңа гына башлаган яшь белгечләр, быел гаилә корган педагоглар хөрмәтләнде. Узган уку елында югары нәтиҗәләргә ирешкән укытучы һәм тәрбиячеләр дә бүләкләр кабул итте.
Август кеңәшмәсе яңа уку йылына старт бирде. Йылыбыз шатлык куанычларга, матур билгеләргә бай булсын.